Бию ул үзенә башка бер сәнгать дөньясы. Үз-үзеңне күрсәтү һәм хис-тойгыларны тапшыру сәнгате. Биюче хәрәкәтен генә күрсәтми, ул тамашачыга бер сүз дә ишеттермичә тарихны аңлатып сөйли. Бию аша теләсә нинди хис-тойгыларны күрсәтеп була. Халыкны уйланырга мәҗбүр итә торган тирән мәгънә бирергә мөмкин ул. Кеше ни өчен бийсен? Кемдер зифабуй, сығылмалы тән турында хыяллана. Кемнеңдер үзен күрсәтәсе килә, кемдер өчен бию ул яшәү мәгънәсе. Аналар өчен тел белергә кирәкми. Бию сәнгате турында бөртекләп сөйләвебез шуннан. 29 апрель ЮНЕСКО тарафыннан халыкара бию көне дип игълан ителгән көн. Бию белән зур сәхнәдә шөгыльләнүчеләрне дә, аш бүлмәсендә йомырка кыздырганда тыпырдаучыларны да бәйрәм белән котлыйбыз. Һәм инде безнең бәйрәмебез билгеле кичке уен белән башланып китәр. Сезнең алкышлар астында.
Alkışlarını işitmedim, hürmetli tamашaşlarımız. Berem şarabız şuşunday motor, yemli, dertli, gibi büyülerimiz bilen başlanıp gitti. Bizim indi sahne türünde bugünkü şuşu motor şarabızның jüri əgzələri otura. Ede güzeli sizin alkışlar arasında özleri bilen tanıştırıp ötegelim. İski Qaramalı, Nurdan Emiş'in şunda otura diyelim. Demek, İski Qaramalı Oğul Kitapxanası Müdürü Gülnaz Şemsi özü otura. İski Qaramalı Felçer Akuşerlik Punktu Bilgisi Zifa Galiyeva. Hem indi o'zi madaniyat ülkesinde ko'pdir vaqt xizmat qo'ygan. Shin ko'ngli bilan biyuga, jirga, umuman sahnaga g'oshib bo'lgan shushu ovul yigitine kuyovga chiqib, endi bizning ovul kelinine aylangan qizimiz Aygul Garrayeva. Biz endi jürilarga gadil beya berularin hem de uğuşlar tilep kalabız. Bu işni boshqarib chiqarga yazsın sizga jingilliklar bilan chin ko'ngildan uğuşlar tilek. Hem daha bir qat alqishlayman o'zlarim. Endi biz bugungi motor berem shirabimizni tag'in bir motor biyu bilan davom etamiz. Alqishlarimiz. Yaş yürekler biyu ansambli dörtlü biyu bilen tuttu. Endi bu opalarımızı biz birinchi tapır ko'rmaymiz. Şulay bit. Necha yil ular bizning sahnamizda mana shulay tıpırdatib biylar. Ham endi ko'pgina yoshlarimizga o'rnak bo'larliqalar.
Каюлы Читек сюжетлы биюләр фестивале 2012 елның 2 февралендә Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Миләүшә Ранас кызы Гәрәева башлангычында камиллеккә шикләр юк шигарәте астында узды. Беренче фестиваль бию сәнгатен яраткан, үзе дә бию төркемен оештырып, яшь буынга бию серләрен өйрәткән. Әмма вакытсыз арабыздан киткән авылдашыбыз Руслан Харрасов истәлегенә уздырылды. Үзенең ачык күңеллелеге, тормышның һәрбер көненә сөенеп, олыны олы, кешене кеше итә белүче Русланыбыз юл фаҗигасында вафат булды. Заманында Казан сәхнәсендә телевидение студияларында чыгыш ясаган тагын бер биюче егетебез Илһам Епифанов та бик яшьли бакыйлыкка күчте. Узган ел исә Чишмә фольклор ансамблебызның биючесе Арамис Сиваев та кызганыч арабыздан китте. Бүген аларны искә алып, аларның рухына дуга итеп юллыйк. Каюлы Читек фестивале һәр елны халыкара бию көненә багышланып, Мөслим һәм чиктәш районнар бию коллективлары арасында һәм алар катнашында бию бәйрәме буларак оештырыла. Бүген дә бездә кунакта бию сәнгатендә битараф булмаган, үзләре дә сәхнәдән матурлык бүләк итүче коллективлар катнаша. Инде бәйрәм булгач, бию бәйрәме булгач, баянсыз, гармонсыз буламыни соң ул? Эх, җан дускаем, Сердәш бию ансамбле. Yanlarında süre sağlanan sayın Can dostayım insan doğarsın koyun Saylarım yanlarında süre sağlanan sayın Saylarım yanlarında süre sağlanan sayın Sağlanmaz köşeler olmasa
Can dostkayım biyu bilen sirdaşlar biyu ansambli buldu. O'zimiznikilarga alqishlar. Bugungi motor şarabımızı motor jırlarımız bilen de bizep alayıqalı. Sahnege Elza Hisamiyevani dashik. Hisamiyeva. Victor ısıtırmışlarda en zor tilek tanışlık. İlerimiz emin bulsun degan tilekte әлеге büyüğünü sizge təqdim etemiz. Птицы белые, Сейлен büyü türkümü.
Цимбель бию ансамблі башқаруында Белая косыночка биюі. Я на ресторане мыла на дороге, я посушила на дороге платье, высыхала молодого хлопца, я чакала молодого
Yaxşырак биюгә дә күчәр вакыт җиткәндер. Сәхнәдә вальс. Dinledim ben seni inşa yağmurunda, sen benim koynuma yol açtın oranda. Şimdilerde eğlendim büyüme kovaldım, sen diye bıngılıp jillerine sarıldım. Dinledim ben seni inşa yağmurunda, dinledim koyaşka okşattım nalma. Sağlıdan çıkarda yoşkındı yüreğim, ben seni bәхетле gözüne diledim. Dinledim ben seni inşa yağmurda, dinledim koyaşka okşattım nalma. Sağlıdan çıkarda yoşkındı yüreğim, ben seni bәхетле gözüne diledim. Dinledim yetsin yazlarının nazına, sağır gitmezsin kale azlığına. Şeylerine cırası gönülle bozattı, işlesin orada tibretip yıkmatta. Dinledim seni inşa yağmura, dinledim kıyaşka okşattım dağlara. Sağlıdan çıkarda yaşımda yüreğim, ben seni bәхетле gözüne diledim. Dinledim ben seni inşa yağmura, dinledim kıyaşka okşattım dağlara. Sağlıdan çıkarda yaşımda yüreğim, ben seni bәхеtlе gözüne diledim. Dinledim ben seni inşa yağmurda, Dinledim kıyaşka okşattım dağlara. sağlıdan çıkarda yoşkındı yüreğim, ben seni bәхетле gözüne diledim. Dinledim ben seni inşa yağmura, dinledim kıyaşka okşattım dağlara. Sağlıdan çıkarda yaşkındı yüreğim, ben seni bәхеtlе gözüne diledim. Sağlıdan çıkarda yaşkındı yüreğim, ben seni bәхеtlе gözüne diledim. Ben seni bәхетле gözüne diledim. Oğlumuz yaşları, kızları hem yigitlerin başkarında vals oldu. Yani bunday yaşlar bulganda Allah'a şükür, oğlumuzun geleceği var deb har barchamizda saqlanib o'tirganmizdir. Hozir sahnada Smugulyanka biyu bilan Sumbula ham Olmos Hassan Shinnar. Alkışlarımız
Что с собой не позвала, а смуглянки, молдаванки часто думала ночью. Вдруг своих смуглянок я в отряде повстречал, размудренный, Endi qadrli oldoshlarim, bugun biz sahnada turli buğunu ko'ra olamiz. Shulay bit. Mana buning xatli kichkinalardan olib, mana buning xatli yosh o'smirlar, ham endi ulug' yoshdagi opa abilarimiz deb aytolmayman, abilarimiz mana qizg'anish. Endi bizning bir tek Rashid abi bor edi bit orabizda. Nani qizg'anish, bek yoratib, ularning endi biz büyülerini kuzatirga yarata edik. Lekin bugungi kunda mana endi zo'rlar orasidan qizg'anish opalarına, lekin biz ularni bek yoratib ham bek soqlanib qaraymiz. Endi büyü orasında tag'in bir qat motorchilarimizni da kiritib jibarigali. Yana bir qat Elza Hisamiyevani tashrif beriga.
Özümнең сүзләремә язылган Римма Шакирова ки, янәшәдә булса, якыннар. Һәрвакыт барчабызның да янәшәсендә якын, кадерле кешеләре. Исән сау, сәламәт булып. Шушы матур, рәхәт тормышларда, ил көннәребезнең тынычлыгында киләчәкләрдә яшәргә насыйп булса иде.
Эльза инде ул безнең автор башкаручы дип әйтсәк тә дөрес була. Чынлап та ул бик матур җырлар иҗат итә һәм шушы җырларны үзе башкара. Афәрин, Эльза, иҗатчы мәмур кайчан да саелмасын. Яңа илһам, яңа уйлар, яңа көйләр һәм инде яңа сүзләр килсен. Бию бик борынгы заманнарда ук барлыкка килгән һәм матурлыкка, гүзәллеккә иретә. Биюләрдә ритм, уен хәрәкәтләр аша халыкның уй-фикерләре, эчке халәте, өмете, ышануы чагылдырыла. Тамашачы алдына чыгып бию ихтыяр көче һәм кыюлык сорый. Шул ук вакытта дәртле, шаян кешеләргә дә үзләренең һөнәрләрен күрсәтер өчен мөмкинлек тә ачтыра. Сәхнәдә ак яулык бию белән Шишмә фольклор ансамбле кызлары. Сәхнәдә круче всех бию белән Сәйләм кызлар бию төркеме. Ну же, вытворять чудеса. Сам нельзя. Ты кто так сказал? А ты не слушай и
ни шагу назад. Момент, когда надо им всем показать. Тут свеж, ничего себе, ничего себе. Покажи им всем, покажи им всем. Покажи. Кто тут свеж, нет, ну кто тут свеж, ничего себе. Покажи им всем, что ты чувствуешь. То самое чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне. То самое чувство, когда ты круче всех, круче всех. У тебя все получится. То самое чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне. То самое чувство, когда ты круче всех, круче всех. У тебя все получится. Нужен провоцируй успех. Пусть завидуют все по жизни в игре. Ты лучший, верю, ты твоя цель. Сделай так, чтобы они изменились в лице. Тут свеж, ничего себе, ничего себе. Покажи им всем, покажи им всем. Покажи. Тут свеж, нет, ну тут свеж, ничего себе. Покажи им всем, что ты чувствуешь. То самое чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне. То самое чувство, когда ты круче всех, круче всех. У тебя все получится. То самое чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне. То самое чувство, когда ты круче всех, круче всех. У тебя все получится. Крутят всех, сериян бию Aferin kızlar. Әкияттән мәлләсин бала, аяк баскан сайын моң кала. Күңелләрдә, җанда, күзләрдә, соклану һәм табыну сүзләрдә. Әкияттән мәлләсин бала, хәрәкәтен бирсен бәрәкәт, җилдән җитез йөреш хәрәкәт. Биегән кеше чынлап бай булсын, хыялында йөгерек тай булсын. Хәрәкәтен бирсен бәрәкәт. Бие дускай, бие әле, биюңне күрсеннәр, баскан җирдән ут чыгара, бу егет кызларыбыз дисеннәр. Сәхнәдә цветок полевой бию белән Сөмбел бию төркеме кызлары. Колокольчик голубой, обещал ромашки, век ее любить, обещал ромашки росу ей подарить. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, полюбит, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки с ним рядом стоять, все равно ромашки чьи-то принимать. Сорвали колокольчик, дал ей росу, бросил на прощание, как прощальную слезу. Обещал ромашки, век ее любить, обещал ромашки росу ей подарить. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, полюбит, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки с кем рядом стоять, все равно
ромашки, мой такой, вырос на пригорке, клапан через другой. Обещал ромашки, век ее любить, обещал ромашки росу ей подарить. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, любит, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки, с кем рядом стоять, все равно ромашки, чьи ласки принимать. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, любит, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки, с кем рядом стоять, все равно ромашки, чьи ласки принимать. Sahnede Gaile Ansamblı Bolama Bektemirevlar alkışlarımız bilen karşılayalım. Sen şadlıkның өзі тірсілі, yüzlerine kıyaş sıygan, ömürlerin bolsun uzun. Ulu kayım ulum gıdam, ulu kayım ulum benim. Bäxetkeyim bolsun deymen, yoktu bulur barır yolum. Meni şanım sena ulum, ulu kayım ulum benim. Bäxetkeyim bolsun deymen, yoktu bulur barır yolum. Meni şanım sena ulum. Bu turmuşda ahim bara, Dilgeneşe atla bara, uzağı öz kolumda. Ulu kayım üzün kara, ulu kayım ulum benim. Bäxetkeyim bolsun deymen, yoktu bulur barır yolum. Meni şanım sena ulum, ulu kayım ulum benim. Bäxetkeyim bolsun deymen, yoktu bulur barır yolum. Meni şanım sena ulum. İskitke cemaat Kılşabigal Tambuka. Şimdi gözlerge yaş kilip oturdu. Şulay bit her birimizin ko'ngillar to'lib o'tirdi. Sahnada endi bola bilan ona birga biygan bu iskitkish motor ko'rinish. Hozir endi sahna bizga tag'in bir motor jir boshqarig'iga hali bugunga sizga yangi kishini chaqiraman. Chunki endi Elzani ko'rdingiz, meni ko'rdingiz, ayman. Hozir sahnaga chaqirasi qonog'imiz bizning shulay o't ko'rishimiz yangi Qoramoldan kelgan qonog'imiz Roza Baxatjonova.
Инде хөрмәтле тамашачылар, без бүгенге мотор концерт барышында юкка гына Рәшит абыйны искә алмадык. Менә Рәшит абый белән бергә парлап, Рәсимә апа шундый искиткеч мотор бийләр башкара торган Рәшилә бит. Инде менә тормыш булгач ничисең бит, кемгәдер гомер биргән Ходай Тәгалә, кемнекедер кыскарак бирелгән. Шуңа да карамастан, без инде Рәшит абыйны онытмыйбыз, һәрвакыт искә алабыз. Әле менә Рәсимә апа белән дә сөйләшеп тордык. Сабан туйлар калмый иде, бәйрәмнәрдә, концертларда бергәләп рәхәтләнеп тыпырлатып бит торган ик бит. Менә хәзер үзем бийим инде ди. Әйдәгез әле. Хәзер Рәсимә апаның үзен алкышларны тагын да ныграк көчәйтеп бирегә чакырып чыгарыйк әле. Яхшы шәп бию белән. Рәсимә апа башкаруында яшь килен биюе.
Инде бәйрәм концертыбызны дәвам итә. Сөйлән бию төркеме кызлары Сөлге бию белән. Хәзер мин чын күңелдән шатланып әлеге сәхнәгә үземнең яшьлек дустымны дәшәм. Инде электән без яшь чакта ук сәхнәдән беркайчан да төшкәне булмады аның. Инде татар биюен бийсә дә, рус халык биюен бийсә дә, аның үзенең яраткан бию стиле бар. Һәм инде ул ничә еллар шушы стильгә тугры калып, нәкъ шушы төр биюне башкара. Сезнең алкышларыгыз астында башкорт кызлары биюе белән Розана Сибаевны дәшәбез.
таза саклар икән бу розананы. Бер дә бозылмаган һаман шул төз гәүдә, ул сыгылмалылык. Без бит инде бер шыр балалары. Безне Әнисә апалар, Миләүшә апалар менә шушы сәхнәдә үстерделәр һәм без әле дә булса шушы сәхнәдә йөрибез. Инде сирәк-мирәк булса да күренеп. Мин әйтәм, күз тимәсен. Әле дә шушы сыгылмалылык яшь баруга карамастан менә сөяк тә катмаган, бун да катмаган әйме сыгылмалылык. Искиткеч. Афәрин. Инде киләсе концертларда да Розаны үзеңне көтеп калабыз. Һәрвакыт шулай безнең арада йөрсәң иде. Әйдә, бәйрәм концертыбызны без монтажларыбыз белән дәвам итәбез. Һәм инде киләсе җырны үзем башкарыйм әле.
Рәхмәт яусын. Ике җыр башкарган арада укып чыккан номерны оныттым. Хәзергә булай гына объявлять итәм дә, кергәчтән карап, яңадан әйтермен кемнәр чыгыш ясаган, ярыймы? Хәзергә безнең матур кызларыбыз башкаруында тагын бер матур бию. Алкышларны кызга мәгълүм үзләренә. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Пусть он вспомнит девушку простую и услышит, как она поет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Әлегедән сәхнәне Рузилә һәм Әсән Шаяхметова тотты. Җәмәгать менә генетика дигән әйбер үзенекен итә икән әйбет. Ләйсән гомумән үзе сәхнәне ярата. Кирәк икән инде Октябрь авылында ул спектакльләрдә катнаша, кирәк икән бөтен чараларда катнаша, шундый активный хатын-кызларыбызның берсе ул. Менә күрәсезме, аның шул сәхнәгә булган мәхәббәте, үҗәтлелеге кызына да күчкән. Афәрин, безнең инде яшь йолдызчыгыбыз үсеп килә, Рузилә Шаяхметова. Афәрин, алкышлар тагын катнашты. Хәзер безнең янә кичке уен биюе. Кул чабыйга үзләренә. Ишегенә тырышсаң да узган гомер кайтармый. Җырлап яшәгәндер бер башында кайтмый. Бигәле батсыңлар тузанчы, күңел яшы яш гомерләр узанчы. Бигәле батсыңлар тузанчы, күңел яшы яш гомерләр узанчы. Бармаклары калганчы, тик заманында үткәрешкә калганчы. Бигәле батсыңлар тузанчы, күңел яшы яш гомерләр узанчы. Бигәле батсыңлар тузанчы, күңел яшы яш гомерләр узанчы. Әнә дигәндә диваянда сандали түгел бимай яш гомерләр узанчы. Әнә дигәндә диваянда сандали түгел бимай яш гомерләр узанчы.
залында кичке уен бию булды. Һәр кешенең күңелен биеп уят, биюеңнән бар дөньяга шатлык тарат. Шат музыка яңгырасын бөтен җиргә, тартынмыйча чык уртага бие әйдә. Биючегә дуслар канат кирәк, биючегә дуслар хис кирәк, биючегә ярсу йөрәк кирәк, сылу гәүдә ачык йөз кирәк. Хушлашмыйбыз, бары саубулашыйк, очрашырбыз җае килгәндә. Сезне күрсәк, без башны ярбыз, сердәшегез безне күргәндә. 29 апрель халыкара бию көне. Биюнең нәрсә икәнен күз алламаган кеше бар микән? Аны үз итмәгән кеше юктыр ул. Кайберәүләр һөнәр итеп сайлый. Җыр, нәфис сүз кебек, бию дә ул хисләр